الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Бүген без дүртенче зур гөнаһларның төрен өйрәнеп китербез. Бу гөнаһ шулай ук безнең җирлектә бик киң таралган һәм моңа инде кешеләр бик җиңел карыйлар. Бик кызганычка каршы инде бу инде барыбыз да белгәнчә намаз укымау, намаз калдыру. Менә бу ислам динендә бик зур гөнаһлардан санала. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук намаз укымаучыларга бик каты газап әзерләгән. Һәм кайбер галимнәр менә бу намазның әһәмияте турында, намазның калдыруның куркынычлыгы турында аятларны, хәдисләрне өйрәнгәннән соң, хәтта кайбер галимнәр әйтте, менә бу гөнаһның ди дәрәҗәсе ди, хәтта кеше үтерүгә караганда да, зина кылуга караганда да, э, кешенең хаксыз малын алуга караганда да ди, куркынычрак ди, намаз укымау ди. Хәтта шундый кайбер галимнәр бар, шундый фикер йөртүчеләр дә инде. Һәм менә бу намазыйны беләбез, бу бердән-бер гыйбадәт булып тора, нинди генә хәлдә булмасак та, укылырга тиешле, үтәлергә тиешле гыйбадәт. Чөнки без беләбез, мәсәлән, ураза тоту, зәкәт бирү, хаҗ булу ниндидер сәбәпләр аркасында, ниндидер гозер булса, безнең өстебездән төшә. Шулай бит? Мәсәлән, э, Рамазан аенда без сәфәргә чыгабыз икән, сәфәр вакытында рөхсәт ителә ураза тотмаска. Өстебездән бу бурыч безнең инде кичектереп торыла. Яки авыртып китте икән, шулай Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә инде безгә ураза тотмаска. Без инде дәвалаганча хәтлек инде сәламәт булганча хәтлек. Һәм шулай ук әгәр дә малыбыз инде нисабка тулмый икән, инде күләменә җитми икән, бер ел хәул үтми икән, шулай ук Аллаһ Тәгалә безнең өстебездән бурычны ала, зәкят бирергә тиешле булмыйбыз. Сәламәтлек булмау булмый икән, без хаҗга бару өстенлеге шулай ук өстебездән төшә. Яки акчабыз җитми икән, хаҗ путевкасын алырга, һәм андагы кирәк-яракларны кесә расходына акчабыз булмый икән, безнең шулай ук хаҗ кылу бурычы өстебездән төшә. Әмма ләкин менә бу гыйбадәт нинди генә хәлдә булсак та, без сәфәрдә булабызмы, без авыртабызмы, без малыбыз бармы, безнең фәкыйрьме без, өебез бармы, өйсезме без, нинди генә хәлдә дә булсак та, без һәр вакытта да намазны укырга тиешбез. Авырткан хәлдә дә утырып э, басып укый алмыйбыз икән, утырып укырга тиешбез, утырып укый алмыйбыз икән, ятып укырга тиешбез. Хәтта инде тәһарәт алырга мөмкинчелек юк икән, без тәяммум кылырга тиешбез. Хәтта тәяммум да кыла алмыйбыз икән, нинди хәлдә укый алабыз, шулай итеп инде үз вакытында намазны вакытын чыгармыйча, шундый вакытта намазны укырга тиешбез. Әмма ләкин бер кайчан да намаз уку ул өстебездән төшми. Нинди генә хәлдә булмасак та. Шуңа күрә менә бу намаз мөселманның Аллаһ белән менә бу элемтәне саклый торган, Аллаһның саклавы астында була торган инде, шуны бик мөһим, бик әһәмиятле гыйбадәтләрнең берсе. Һәм без инде менә бу тагын шуны белергә кирәк, намаз менә безгә биргән нигъмәтләргә э, Аллаһ Тәгаләнең безгә бик күп инде нигъмәтләр биргән бит инде. Сәламәтлек булсынмы ул, ризык булсынмы ул, су нигъмәте булсынмы ул. Санап бетергесез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, Аллаһның нигъмәтләрен саный башласагыз, ди, санап бетерә алмассыз, ди. Һәм бит инде шушы биргән нигъмәтләргә без рәхмәтебезне белдерергә тиешбез. Шулай бит? Менә шул рәхмәтебезне белдерүнең бер төре ул намаз уку. Ягъни намаз укыйбыз икән, без шөкер иткән булабыз шушы биргән нигъмәтләренә. Безгә биргән ризыкка, безгә биргән сәламәтлеккә, безгә биргән һавага, безгә биргән балаларга, безгә биргән йортыбызга, безгә биргән машинага. Әгәр намаз укыйбыз икән, менә шушы биргән нигъмәтләргә шөкер иткән, рәхмәтебезне белдергән булабыз инде. Һәм менә бу э, намазның инде калдыруның куркынычлыгы турында инде без дәлилләр алып китербез һәм инде хәдисләр бу бик күп моңа карата Коръәндә барыбыз да инде Коръән укыганбыз бар. Аның тәрҗемәләрен карасак, анда бик күп инде кисәтү дә бар, һәм бар инде этәрү дә намаз укуга инде һәм хәдисләр бик күп төрле инде. Без бөтенесен алмыйбыз, әмма ләкин инде бик мөһим булганнарын инде карап китербез. Иң беренче инде без Мәрьям сүрәсенең 59-нчы аятын алып китербез. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Фахалаха мин ба'дихим халфун адау салата ваттабау шахвати фасауфа юлкауна гайя." Аллаһ Тааля әйтә, алардан соң бер буын килде ди. Бер төр кеше килде ди. Алар намазны ди калдыралар ди, ягъни укымыйлар ди. Һәм нәфес теләкләренә иярәләр ди, ягъни шәһвәтләренә әймә, нәрсә телиләр, шуны эшлиләр ди. Һәм инде нәрсә ди Аллаһ Тәгалә, алар тиздән инде газапта булачак ди, газапка очраячак ди. Менә бу аят нәрсә ди? Шундый буын ди, килде ди, бозык буын. Ягъни намазны укымыйлар ди, нәрсәсе эшлисе килә, менә теләге, шәһвәте нәрсә эшлисе килә, эчәсе килә икән, эчә, зина кыласы килә икән, кыла, ришвәт бирәсе килә икән, ришвәт бирә, риба аласы килә икән, риба ала анда. Теләсә инде бозыклыклар эшли, менә шәһвәтенә иярә. Нәрсә эшлисе килә, шуны эшлә. Менә шушындый буын килде ди, һәм алар ди тиздән ди газапта булачак ди. Әгәр дә менә бу без менә шушы аяттә булган намаз укымыйбыз икән, шәһвәтебезгә, нәфесебезгә ярәбез икән, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә тиздән аларга азап булачак ди инде. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә Мәун сүрәсендә әйтә, менә монда игътибар итегез, карагыз, менә монда әле намаз укучыларны кисәтә. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәвәйлүл лил мусаллин" ди. Әлләзина һум ан салатихим сахун, әлләзина һум юраун ва ямнаун аль-маун ди. Кайгы һәм кайгы хәсрәт ди, шундый намаз укучыларга ди. Менә бу инде безгә намаз укучыларга кагыла. Һәм намаз укучылардан булсак та, кайгы хәсрәт ди, шундый намаз укучыларга ди, кем ди? Намазларына игътибарсыз ди. Менә монда нәрсә дигән сүз? Намазларына игътибарсыз, ягъни үз вакытында укымыйлар. Вакытларын чыгаралар, җыеп укыйлар, дигәндә җиренә җиткереп укымыйлар, тиз-тиз генә теге тавык җимне чукыган кебек кенә анда рукух сәҗдәләрен тиешенчә инде озак итеп тынычлык белән кылмыйлар. Ягъни җиренә җиткереп укымыйлар, бик салкын карыйлар намазларына, вакытларын чыгаралар. Чөнки менә бу намазны вакытында уку шулай бик мөһим шартларның берсе булып тора. Чөнки э, Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә Ниса сүрәсендә, дөреслектә ди намаз төгәл вакытларда укылырга тиешле фарыз ителгән гыйбадәттер ди. Һәм инде кем намазларын да инде вакытында үтәмәгән кешегә ди Аллаһ Тәгалә каты азап әзерләгән ди. Кайбер кешеләр бит намаз укый, әмма ләкин бик җиңел карыйлар. Анда әй кич белән өйдән кайт, өйгә кайткач укырмын әле диләр, эш вакытында укымыйлар, вакытларын белә торып чыгаралар. Менә шушындый кешеләргә намазының вакытын сакламаган кешеләргә үкенеч, кайгы, хәсрәт булсын ди. Чөнки намазларына игътибарсыз ди. Һәм икейөзлек күрсәткән өчен ди. Монсы инде рия өчен. Әгәр дә намазларын инде гомумән гамәл гыйбадәтләрен кеше күрсен өчен, кеше мактансын өчен, дан казаныр өчен инде Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кешеләр өчен эшли икән ди, шундый кешеләргә кайгы хәсрәт, үкенеч булсын ди инде. Һәм инде хәер сәдака бирүдән баш тарткан кешеләр ди. Һәм инде кем э, факирләргә, мескеннәргә, мохтаҗларга инде ярдәм итүдән инде саранлана икән ярдәм итүгә, аларга ярдәм итми икән, менә шушындый өч төрле кешегә кайгы хәсрәт булсын ди. Менә монда безнең алла сөйләшәсе килгән нәрсәбез, кайгы хәсрәт кемгә ди? Намаз укып, намазын тиешенчә үтәмәгән кешегә ди. Үз вакытында укымаган, җиренә җиткереп укымаган кеше. Һәм инде Аллаһ ризалыгы өчен укымыйча, кешеләр өчен укыган кешеләргә ди. Монда әле кайгы хәсрәт булсын ди, намаз укучылар турында бара. Ә нәрсә була инде гомумән намаз укымаган кеше турында? Монда бит әле Аллаһ Тәгалә кайгы хәсрәт ди, кемнәргә ди? Намаз укыган кешегә. Менә монда фикерләргә кирәк, әгәр дә намаз укымаган кешегә бит инде тагын да куркынычрак, тагын да катырак газап. Әле без намаз укып та без куркырга тиешбез, шушы аяткә эләкмик дип, кайгы хәсрәт булмасын дип, вакыты керде икән, тырышыйк намазларын вакытында укырга. Һәм э, Алла Субхану ва Тааля э, Муддассир сүрәсенең 42-нче 43-нче сүрәләрендә э, аятларында әйтә: "Ма салакакум фи сақар" ди. Калу лам наку минал мусаллин ди. Һәм ди алардан ди җәһәннәм әһелләреннән сорарлар ди. Сезне шушы тамукка керергә нәрсә этәрде ди? Ни сәбәпле шушы тамукка җәһәннәмгә кердегез ди? Һәм җәһәннәм әһелләре әйтерләр ди, без намаз укучылардан булмадык дип җавап бирерләр ди. Менә монда кисәтә, куркыта нәрсә җәһәннәм белән. Ә без нәрсә дидек? Зур гөнаһларга нәрсәләр керә дидек? Әгәр дә җәһәннәм белән куркытыла икән, Аллаһның ләгънәте була икән анда, без әйттек, менә бу инде төр гөнаһ, зур гөнаһлардан санала ди. Һәм менә бу аяттә дә нәрсә ди? Җәһәннәм әһелләреннән сорарлар ди. Нәрсә сезне тамукка кертте дип. Алар әйтерләр ди, без намаз укучылардан булмаган идек ди. Менә бу тамук белән куркыта намаз укымаучыларны инде. Һәм инде моңа бик күп хәдисләр килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи дә әйтте: Әл-аһду аллази бәйнәнә ва бәйнәһум ас-сала, фәмән таракаһа фәкад кафара ди. Алар белән ди, ягъни имансызлар белән ди, безнең арада ди аерма нәрсә ди? Ул намаздыр ди. Һәм инде кем шул намазны калдырса ди, ул имансыз була ди. Менә бу ачыктан-ачык инде дәлил булып тора, намаз калдыруның нинди куркыныч. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи имансызлар дәрәҗәсенә куя инде намаз калдыруны. Менә моны аңларга кирәк, безнең хакыбыз юк теге кешене теге имансызлыкта гаепләргә анда. Анда син кәфер, син имансыз дип инде безнең андый хакыбыз юк кешене анда көферлектә гаепләргә. Әмма ләкин менә бу дәлилләр инде нәрсә куркыта. Без иң беренче инде үзебез өчен куркырга тиешбез инде шушылар хәдисләр, аятлар белән дәлилләнеп, без кисәтергә тиешбез калганнарны да инде. Кемнәр намаз укымый, менә шундый куркыныч хәдисләр килә, имансыз булуың бар бит дип, без инде кисәтергә, кирәк вакытта куркытырга да тиешбез инде. Әмма ләкин инде нәрсә дидек, кешене инде син кәфер дип инде әйтү хокукы безгә бирелмәгән. Без анда инде куркыныч сүзләрдән сакланырга тиешбез инде. Һәм икенче хәдисендә әйтә, Бухари риваятендә килә, "Ман фататху салатул аср хабита амалуху" ди. Кемнең ди икенде намазы укылмыйча калса ди, аның гамәлләре юкка чыгар ди. Ягъни аның кылган гамәлләре әҗерсез булыр ди. Менә бу хадистән галимнәр әйтә, беренчедән, икенде намазының әһәмияте үз вакытында бигрәк тә укылырга тиеш ди, чөнки икенде намазы ул безнең бит инде иң эшнең кызган вакытына туры килә, шуңа күрә инде бу иманны сыный торган вакыт, бигрәк тә икенде намазы инде үз вакытында укылырга тиеш. Һәм инде кем дә икенде намазын укымады, һәм әйтәләр инде гомумән инде намазны кем калдырды икән ди, моның гамәлләре юкка чыга ди, ягъни әҗерсез була ди инде. Һәм икенче хәдисендә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху бәйнәл абду ва бәйнә ширку тәркус сала ди. Аллаһка тиңдәшлек кылу белән ди, Аллаһның колы арасында ди, аларның менә тиңдәшлек кылу, ширк бар, шулаймы? Һәм бар мусульманнар, Аллаһның коллары, шуларның арасында ди намаз тора ди. Менә бу шулай ук безне куркыта торган әйбер, гамәл. Чөнки инде кеше бит инде намаз укый башлый икән, ул изгелеккә омтыла, Аллаһка гына гыйбадәт кылырга омтыла, шәһвәтләренә бирелми, начарлыктан тыела. Әгәр дә инде шушы намаз укымый икән, ул шушы бозыклыктан тыелмый һәм инде Аллаһтан башка бүтән нәрсәгә дә табына башларга мөмкин. Шулай бит инде. Ул хөрәфәтенә дә ышана башлый, анда гороскопына да ышана, сихерчеләргә дә йөри, Анда Алла сакласын, потларга да табынып, аларга да ышанырга мөмкин. Әгәр дә намаз укыса, ул тотып тора шушы Аллаһка тиңдәшлек кылуга, төрле бүтән төрле гөнаһлар кылудан инде. Чөнки мин ди Аллаһка гыйбадәт кылам, аңа гына гыйбадәт кылгач, бүтән төрле ырым-шырымнарга, җыен потларга табынудан мин ерак булырга тиешмен дип, шушы намаз сәбәп булып тора Аллаһка тиңдәшлек кылудан инде. Һәм тагын бер куркыныч хәдис безне куркыта торган инде. Ул ул безнең килә Имам Ахмад риваятендә хәдис: "Ман тарака салата мутааммидан фақад барият минһу зиммат Аллаһ" ди. Кемдә кем ди, белә торып намазын калдырса ди, Ул Аллаһның саклавыннан мәхрүм булыр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә аны сакламаячак төрле бәла казалардан. Менә кеше бит кайбер кеше белә намазның фарыз икән, шулаймы? Ие, мин беләм ди. Ул кирәкле гамәл ди. Үтәлергә тиеш ди. Ул ислам диненең бер әркәне ди. Бу зур гөнаһлардан ди. Белә бөтен хөкемен. Әмма ләкин белүенә карамастан ул аны эшләми икән, гыйбадәт кылмый икән, мондый кеше нәрсә ди? Аллаһның саклавында, яклавында булмас ди. Мәхрүм булыр ди Аллаһның саклавыннан. Бу нәрсә дигән сүз? Аллаһ саклавы бик куркыныч. Аллаһ Тәгалә үзенең саклавын ала икән, Аллаһ сакласын. Нинди генә бәла-каза килмәс, нинди генә авырту килмәс, нинди генә кайгы-хәсрәт, нинди генә үкенеч булмас бу кешегә. Шуңа күрә менә бу хадисләрне без белеп, анда ятлапма, языпма, менә якыннарыбызны, туганнарыбызны, дусларыбызны, күршеләребезне инде матур вәгазь белән, инде йомшаклык белән инде кисәтергә, шушы намаз укырга өндәргә тиешбез. Нинди зур гөнаһ икәнен инде. Һәм Гомар ибн Хаттаб та әйтә, бөек сахаба бит инде, бөек халифә, намазын укымаган кеше ди, аның ислам динендә бернинди дә ди, өлеше юк ди. Менә бу инде сахаба Халиф сүзе инде Омар ибн Хаттабның нәрсә ди? Ислам динендә инде намаз укымаган кешенең бернинди өлеше дә, берни дәрәҗәсе дә юк ди. Һәм тагын бер э, хәдисне алып китербез. Ул безнең инде Тирмизи җыентында килә торган хәдис, шулай сахих хәдисләрдән булып санала. Әүвәлу ма юхасибу бихи абду яумал кыяма мин амалихи салатуху. Фәин салахат факад афлаха ва анҗаха ва ин фасадат факад хаба ва хасара ди. Кыямәт көнендә ди иң беренче сорала торган гамәл ди, ул ди намаз ди. Менә кыямәт көнендә гамәлләребездән хисап кылына башлый. Аллаһ та иң беренче сораячак нәрсә ди? Намаз турында ди. Намазыңны укыдыңмы? Вакытын чыгармадыңмы? Биш вакытында сакладыңмы дип. Әгәр дә ди намазыңны җиренә җиткереп, үз вакытында укылган булса ди, аның калган гамәлләре дә дөрес, төзек, ягъни кабул булачак ди инде Аллаһ Тәгалә. Әмма ләкин инде аның намазы ди, кимчелекле булса ди, җиренә җиткереп укылмаган, вакытлары чыгарган булса ди, ул вакытта ди, калган гамәлләре дә бозык булачак ди. Кабул да булмаска мөмкин ди. Шуңа күрә менә бу безне инде тагын да куркыта, чөнки кыямәт көнендә инде кем кыямәт көненә ышана, без истә тотарга тиешбез, намазыбыз турында сорала. Шуңа күрә җитди карарга кирәк. Намазыбызны вакытында укыйбызмы? Аңа инде җиңел карамыйбызмы? Вакытларында үтәләме? Һәм э, икенче безнең хәдистә килә, шулай ук инде бу ни куркынычлыгы турында Пәйгамбер саллаллаху әйткән: "Ман лам юхафиз аля салата лам якун лаху нурун ва ла бурханун ва ла наҗатун ва кана яум аль-кыямати ма'a Карун ва Фиръаун ва Һамун ва Аби ибн Халф" Бу Бу хадис безнең килә шулай ук ялгышмаса Муснад Имам Ахмад җыентыгында Пәйгамбер саллаллаху әйтә, кемдә кем ди, намазын сакламаса ди, әгәр дә вакытында укымый икән, бик салкын карый икән ди, кыямәт көнендә аңа нур, яктылык булмас ди. Һәм бернинди дәлиле дә булмас ди бу кешегә. Чөнки бит инде гозере булмас ди, акланырга ди. Һәм аңа котылу да ди, шушы кыямәт көндә Аллаһның азабыннан һәм уңышка ирешү дә булмаячак бу көнне ди. Һәм ул тагын да куркыныч нәрсә ди? Карун, Фиргаун һәм инде Хаман, ягъни Абу Җахил, Убай ибн Җахил белән бергә булачак ди. Менә бу кешеләр, менә бу дүрт төр кеше санадык бит. Ул кәферләрнең, имансызлыкларның башлыклары иде. Без беләбез инде Коръәндәге кыйссалардан Фиргаун нинди золым кылды, шулаймы? Теге атеист, Аллаһны инкар иткән кешеләр булды. Инде Абу Җахил ничек итеп Пәйгамбәр саллаллаху инде каршылык, дошманлык күрсәтте инде. Һәм ни өчен соң шушы хәдистә шушы кешеләр белән чагыштырганнар, галимнәр моны әйтәләр, кем ди мал җыю белән мәшгуль була икән ди, һәм шушы мал җыю аркасында намазын укымады ди, намазын калдырды икән ди, бу кеше ди Карун белән бергә булачак ди. Һәм инде кем идарәче булу, берәр ни шундый э, хуҗа кеше, начальник кеше идарә итә ди, шушы идарәсе аркасында инде, начальник булу аркасында инде намазын укымаучы була икән ди, бу Фиргавен белән бергә булачак ди. Кыямәт көнендә инде. Һәм берәр кеше шулай ук бер вазифасы аркасында инде, берәр ни вазир булса анда, шуның сәбәпле намаз калдырса, ул Хаман, ягъни Абу Җахил белән бергә булыр ди инде. Ә кем сәүдәсе аркасында, әйтик, хәзерге көндә бизнес аркасында инде, шулай ук намазын калдыра икән ди, бу Убай ибн Җахил белән бергә булачак ди. Чөнки Убай ибн Җахил бик бай кеше, шуның аркасында инде ул гыйбадәт кылмады. Шуның аркасында ул менә шушы кешеләр белән дә кыямәт көнендә бергә кубаралашып бергә булыр ди. Бу бик куркыныч, чөнки бу имансызларның иң теге башлыклары. Һәм менә монда үзебезнең татар галимнәренең дә фикерләрен әйтеп китерә кирәк. Мәсәлән, Ризаэддин Фәхретдин Җавами аль-Калим шәрхе китабында әйтә, намаз э, югалган булу ди, ягъни намаз укымау ди, ислам диненең ди кадере, хөрмәте бетүнең ди иң көчле бер галәмәтедер ди, бер сәбәбе ди. Ә бу безнең инде Ризаэддин Фәхретдин әйткән сүзе. Һәм икенче бер җирендә әйтә, шул ук китапта инде өсләре бөтен, өйләре һәм урыннары җылы, тәннәре сәламәт. була торып, тәннәре сәламәт була торып, фарыз намазларын калдыру һәм моның өчен дә вөҗданнары, вөҗдан, ягъни русча әйтсәк, совесть, теге совесть мучает диләр бит, берәр начар гамәл кылса, үкенә ул. Менә шушы вөҗданнары газаплаумы, ягъни үкенмәү инде. Һәм иң соңгы дәрәҗәдә ди, күңел каралу һәм инде диндарлык бетүгә бер галәмәт булу дип тора. Ә без нәрсә дидек? Күңел каралса, ул изгелеккә омтылмый башлый. Ул изгелек кыла алмый башлый. Ул хаклыкны танымый башлый. Һәм хәзерге вакытта да күрәбез, күңел каралган кеше ул яхшылыктан, ул хәерлелектән мәхрүм булган кеше. Ул изгелек эшли алмый. Һәм инде шулай Галимҗан Баруди дә әйтә, Әд-дин вәл әдәб дигән ниендә журналында иман ди намазны өсти торган, намаз белән туклана һәм аның белән Аллаһ хозурында кабул һәм мөхтәбәр була торган һәм аның белән кешегә чын котылу бирә торган намазсыз иман һәм дин заиф югалырга торган нәрсә, үлергә торган авыру кебек ди. Тагын бер укып күрсәтәм. Иман ди, намазны өсти. Намаз белән туклана һәм аның белән Аллаһ хозурында кабул һәм муътәбәр була ди. Һәм аның белән кешегә чын котылу бирә ди. Шушы намаз сәбәпле инде. Бу дөньяда да, кыямәт көнендә дә. Һәм инде намазсыз иман һәм дин заиф ди. Югалы югалырга югала торган нәрсә ди. Үлер, үлергә якын торган авыру кебек ди. Менә бу инде Алимҗан Барудинның да менә бу сүзләре нәрсә ди? Әгәр дә кеше инде намаз укымый торган, менә үлергә ята торган кеше кебек ди. Менә менә ул үләм дип тора ди. Һәм инде намаз укыган кеше генә ди, аңа котылу булачак ди инде. Менә бу моның инде дәвам итсәк, тагын дәвам итәләбез, әмма ләкин инде менә бу хәдисләр, бу аятлар да, менә бу галимнәрнең сүзләре дә инде безгә җитеп тора. Э, намаз э, укымаска намаз укымаска куркудан. Чөнки бик күп аятлар, бик күп хәдисләр, бик күп галимнәрнең сүзләре, хәтта инде томлы-томлы китаплар язылып чыккан, бөтен шушы аятларны, хәдисләрне җыеп, намаз калдыруның нинди куркыныч гамәл икәне турында инде. Әгәр дә бу дөньяда да һәм ахирәт көнендә дә Аллаһның газабына имин булашлыбыз килсә инде, бәрәкәтле тормышта яшибез килсә, без инде менә шушы биш вакыт намазны сакларга тиешбез. Аңа салкын карарга тиеш түгелбез. Һәм инде әлхәмдулилла бүгенге көндә бик рәхәт, мул тормышта яшибез. Ашарыбызга ризыкларыбыз, әлхәмдулилла, нинди генә төрле ризык юк. Йөрергә машиналарыбыз, йортларыбыз зур. Мондый тормыш турында инде әби-бабайларыбыз хыялланган гына. Һәм менә шушы нигъмәттән мәхрүм булмас өчен, шушы нигъмәтләргә рәхмәтебезне белдерер өчен, шөкер итер өчен безгә инде нишләргә кирәк? Шушы намазларыбызны сакларга, намазларыбызны укырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә алырга да мөмкин. Чөнки нәрсә ди Ризаэтдин Фәхретдин, ислам диненең кадере ди, хөрмәте бетүнең иң көчле бер галәмәте шушы намаз диде инде. Ә ислам диненең инде динең кадере бетсә инде, Алла сакласын инде, Аллаһ Тәгаләнең безгә каты газабы килергә мөмкин. Шушы безгә Аллаһ тәүфик һидаят бирде, шушы ислам динен бирде. Әгәр дә без ислам динен кадерен, дәрәҗәсен күтәрмибез икән, аны сакламыйбыз икән, Аллаһ каршында без җавап бирәсебез була. Һәм бездә менә дин әһелләре инде, намаз укучылар безнең өстебездә бурыч булып тора, калганнарны да инде өндәргә, дәгъватларга, шушы намазга басырга чакырырга тиешбез инде. Анда мәҗлесләрдә булгандамы, кунакта булгандамы, урамда очрагандамы, ничек гыйлемебез җитә, нинди генә анда э, гыйлемебез бар, шул дәрәҗәдә без аңлатырга, чакырырга, өндәргә тиешбез инде. Һәм Алла субхана ва тааля тәүфик һидаят бирсен безгә, шушы намазларыбызны үз вакытында укып, намазларыбызны саклап, аннан соң инде Аллаһның рәхмәте белән Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен иде. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля анта астагфирука ва атубу илейк.